qarlar, үтә көннәр, үтә атналар, ә мин көтәм, зарыгып көтәм, минем ярам гөл чәчкәм. Бу дөньяда синең белән, синең өчен яшим. Хыялларым, шатлыкларым синең белән бәйләнгән. Күпме генә теләсәм дә сине оныта алмыйм. Бу дөньяда синең белән, синең өчен яшим. Хыялларым, шатлыкларым синең белән бәйләнгән. Бу дөньяда синең белән, синең өчен яшим. Хыялларым, шатлыкларым синең белән бәйләнгән. Как это на работу не ходить? У тебя совесть есть? Ты почему подводишь коллектив? Ты уволен, сам реши. Thank you.